Сәлем достар, топ 5 тапшыру дәвам итәм. Бүген мин сезне 5 иң текә фотолар өчен эшкәртү кушымталары белән таныштырачакмын. Киттек. Беренче кушымта ВСКО. Дөрес әйткәнмен микән белмим, ләкин бу бик атаклы кушымта. Түләүсез фильтрлар әз булса да, ул теләгән һәр фотоны матуррак ясаячак. Икенче кушымта Коникам дип атала. Бу минем иң яраткан кушымтам, чөнки бик күп фильтрлар фотога төрле шәүләләр куеп була һәм бер мизгелдә фотоны танымаслык итеп була. Өченче кушымта Snapseed дип атала. Аның авторлары Google программасы һәм бу кушымтада 200дән артык инструментлар бар. Барлык очраклар өчен дә бик яхшы кушымта. Киләсе кушымта Fujicam дип атала. Аның җыгылары бик әз, ләкин ул бик яхшы эшләнгән. Фотоларны турыдан-туры кушымтага ясарга кирәк, чөнки галереядан кушымтага аларны җибәреп булмаячак. Һәм соңгы кушымтабыз Photo дип атала. Шушы гади кушымтада сез фотоларга төрле язулар өсти алачаксыз һәм сурәтләрдәге язуларны сез теләгәнчә куеп булачак. Бүгенгә менә шулар иде. Шушы кушымталар сезгә булышыр дип ышанып калам һәм иң мөһиме, видеога лайк куярга онытмагыз дуслар. Сау булыгыз.